Devam etебез Болгар радиосының 11-нче милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы якынлаша. Һәм шул уңайдан бездә бүген кунаклар Гөлсерин Абдуллина, Азат Абитов һәм Рөстәм әйткәнчә Гөлсерин, Азат Абитовлар. Да. Азатка ошап китте. Менә әле эфирдан тыш санап утырдык. Ничә булды инде сездә сыннар Болгар радиосы милли музыкаль премиясының? Дуэт белән 3-нче, айрым-айрым санасак. 3-нче була. 3-нче була. Айрым-айрым санасак, минеке шул бер эш бардыр тагын. Минеке дә 3 микән, 4 микән. Азат, Гөлсерин, ул айрым-айрым алганда күңеллеме? Әллә инде парлы җыр өчен икегезгә алганда күңеллеме? Һәр вакыт күңелле. Менә быел әйтик дуэтлар түгел, Гөлсерингә генә тапшырган булсалар премияны, синең ничек булыр иде күңелдә, йөрәктә? Бик шат булырым. Бик шат булырым. Пирамида концерт залына барып, залга төшеп утырып карап утырган булырым. Беренче рәттә, Беренче рәттә. Юк, пирамиданың ян-як диварлары янында. Беренче тапкыр Гөлсерин, ничәнче елда алган идең дип сорамыйм, нинди җыр белән алган идең? Кышларым. Мәсим Әхмәтшин иҗат иткән Нәкыйсупова сүзләренә кышларым. Сине таныткан җыр дисәк. Әйдә искә төшереп бер куплет. Әйдәгез. Яратамсың теге. Акланып тормыйча әйдәгез диүче ярышчыларны. Кайткан кышларым, кабат китмәгез, ярак илләрдә иркен димәгез, туган ил ямле, сулары тәмле, сызылып аткан таңнары ямле. Кабат җырламыйм инде, ямәгез, син харшын мин. Булды, җитте. Ишеттек, ышандык, аңладык, рәхмәт. Мин әле тезлеп кенә киләдер, тавышым әле уңашмаган. Мин хәтерлим, беренче тапкыр Болгар радиосына килгәч, Гөлсерин нәкъ менә шу җырны җырлаган идең. Шушы кышларым җырлаган идем. Инде күпме еллар үткән, бер 10 еллап гомер үткәндер инде. Гөлсерин һаман шул. Һаман шул. Ачуым килмәгәй. Ничек саклыйсың син хатыныңны? Азат? Белмәйм. Ул үзе саклады. Кышларымны башкарган костюм әлдә. Һаманда элнеп тора, әле һаманда ярый ул миңа. Азатка ярамый башлады буга яшьлектәге костюмнары. Ансысы менән белмим, менә берәр көн барып килергә кирәк инде костюм алырга. Берсе ярамый. Яңа костюм кирәк. Менә яңа җыр. Үсәсеңме әллә? Исән Аллага шөкер. Яңа җыр быел катнаша торган җыр Тыңла җилне дип атала ул. Бу җырның тарихы ничек? Барлыкка килү хакында сөйләп җибәргез әле син харышын. Бу җырны миңа иң беренче күрсәтте Гөлсерин. Миңа аны Рамил Асхадуллин җибәрде. Ул иҗат иткән җыр, без аның белән инде күптән эшлисе килгән иде. Резидә Мөхәммәтшина сүзләренә язылган җыр. Гөлсерин миңа күрсәтте дә, миңа шунда ук ошады. Сирәк була андый җырлар, беренче тыңлаудан ошый торганнар. Без аны бик тиз арада эшләдек. Менә була шундый җырлар, кайсын 2 ел эчендә дә эшләп чыгып булмый. Мәсәлән, минем бер шундый җыр бар. Моны без эшләп чыктык, бер ай эчендә микәнсең? Рамил Асхадуллин үзе үк эшләде аранжировкасын. Без аны инде озакка сузмыйча барып, Аделга барып яздырдык. Алар клибын да төшереп куйдык. Шундай тиз эшләнгән җыр, чөнки күңелгә ята торган җыр булды ул безнең өчен. Һәм сез беләсезме, ул клипны караганда, менә мин бит инде сөйләшәм, ТНВ телеканалында да ул җыр әйләнде. Һәм беләсезме, анда режиссерларның да, операторларның да бер генә сүз бөтенесендә дә. Ничек шундый ихлассың алар диләр менә сезгә карап, шушы клипта сез чынлап теге кешене түгел, үзегез булып катнашасыз, шундый матур, җылы җыр. Шуңа күрә тыңлыйк әле дуслар, әйдәгез бергәләп.